Сәлам, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардның 32-нче чыгарылышы эфирда. Россия каналыннан баручы Рускалатуда бер Татарстанлы 1 300 000 сум акча аткан казанлыларга 45 000 кеше сыйдырышлы стадионга исем уйларга тәкъдим ителгән атнада без сезгә татар шоу бизнесының ни белән кайнавын күзәтеп алырга тәкъдим итәбез. Бүгенге тапшыруда Фирдус Симаев машинасына утырганда бик сак булырга кирәк. Ни өчен? Татар эстрадасында Фасыйховлар үрчи. Илмир Сулейманова бармагын сындырган. Айрат Ильясов яңа фатирлы булган. Татар радиосы ир-егет алып баручы эзли. X-DJ җырчы танылган шоумен Нуралиев машинасын сата. Традицион рәвештә кунак клип рубрикасы. Гадәттәгечә ВКонтакте сайтында йолдызларны чүпләп алырбыз. Ә кунакта Ландыш Нигъмәтҗанова. Җырчы Фирдус Симаев руль артында ярыйсы гына йөрсә дә, аңардан таксист чыкмаячак. Ник дисезме? Чөнки Фирдус артка утыргычка кеше утырганын көтеп тормый китеп бара икән. Мондый кешеләрнең списогын җырчының йөргән кызы Резида ачып җибәрә. Бер көнне гастрольгә дип чыгып киттек дип сүзен башлый Фирдус Туйлар.ру сайтына. Машинаны кабыздым, алга җырчы егет артка сөйгән ярымны утыртырга тиеш идек. Без утырдык, Резида артка сумкасын кертеп куйган да, икенче яктан утырыйм әле дип машина ишеген япкан. Аны моны уйламыйча китеп барды. 2 километр үткәч телефон шалтырый. Карасам, сөйгәнем дигән язу. Ник миңа шалтыратасың дип артка борылып карасам, анда берәү дә юк. Унытып калдырганбыз. Шуннан кире борылырга туры килде дип сөйли ул безгә. Тормышык баршыларсыз шатлыгы сирәк килә. Киңәш бирер дуслар миңа яшәрмәк көч бирә. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем измәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем измәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Yazmış mine yandırdı da bızlar itip tundırdı. Biresin biri bitirgeç yalgız başımı kaldırdı. Onlar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Allah kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Сез Раяз Фасыйховның сәхнәгә чыккан гына вакытын хәтерлисезме? Без бер көнне япь-яшь Раязны күреп, әллә вакыт кирәк агама дип уйлап куйдык. Бактың исә, татар эстрадасында Фасыйховлар үрчи икән. Бик тиздән тамашачы Раязның энесе Рәсим Фасыйхов исемле егетнең иҗаты белән таныша алачак. Сине ирексездән абыең белән чагыштырачаклар бит. Сине бу сорау борчымы дигәнгә, Рәсимнең әллә ни исе китмәде. Мине һәр чак аның белән чагыштырдылар. Мин бит аның артыннан туган бала. Шуңа мин моңа әзер дип җавап кайтарды уелмаеп. Ике Фасыйховның кайсы моңлырак, популяррак булуын вакыт күрсәтер билгеле. Без исә Рәсимгә уңышлар телик. Сүз уңаеннан Фасыйховлар 5 туган. Бөтенесе дә җырлый башласа, ни булыр икән? Сиңа дип хатлар яздым, йөрәгем түрләреннән. Икәү бергә йөргән идек, шәйнең айлы киченедә. Күздер килде күз яшьләрең, түгелде күзләреңнән. Янәшәңдә һәр иркәм, булырга вәгъдә бирәм. Күзләреңнән күзләремне мин бердә алмас идем. Гомрем буе сине сөеп, мәңгегә яшәр идем. Күзләреңнән күзләремне мин бердә алмас идем. Гомрем буе сине сөеп, мәңгегә яшәр идем. Бу көннәрдә Илмира Сулейманова барлык концерт корпоративлардан баш тарта. Шунда җырчы таеп егылып, аяк бармагын сындырган. Өйдә бәйләнгән башмактан гайры берни кия алмыйм дип уфтана җырчы. Аның каравы мини-отпуск. Һәм гастрольләрдә йөреп сагынып өлгергән ире белән кызын рәхәтләнеп күрә ала. Шулай да 22 февральдә филармониядә беренче тапкыр узачак кызлар салянкасына Сулейманова үрмәләп булса да килергә җыена. Ник дигәндә, әлеге проектның нинди булачагы хакында кызыксынуы бик көчле икән. Әгәр сезнең дә үз күзләрегез белән эксклюзив концерт күрәсегез килсә, 22 февраль филармониягә рәхим итегез. Хәер, аңарчы бармак төзәлер әле.
Айларга карап уяндылар дәүге хиселәрем. Күзгө җилләр алып килде миңа чәчләреңнең таныш исләрен. Бүләк итәр өчен бәгъреме сиңа йолдыз җыйган идем күкләрдән. Соңлаганмын берәү шул йолдызны бүләк иткән сиңа күктәннән. Эссе төркем солисты Айрат Ильясовның исә хәлләре бер дә мөшкилдән түгел. Ул киресенчә бик бәхетле. Чөнки җырчы бу арада торак мәсьәләсен тагы да җайлап җибәреп, яңа фатирга күченгән. Аларда хәзер күңелле, фатирлары зоопарк янында дип шаярта сәхнәдәш дусты Нияз Валиев. Айрат исә үй туена сәхнә коллегаларының кайберәүләрен инде дәшеп тә өлгергән. Котлыйбыз Ильясовны. Кешеләр кая йөгерәбез, җир әйләнә, бездә иярәбез. Уйлар киләчәктә, үткәннәрдә адашкан. Дөнья мәшәкате куалый безне һаман. Эй, кешеләр, ашыгып, койларга барабыз. Мизелнең төсләрен сыңарып табабыз. Шат көннәре алда бик, ни көтеп йөрибез. Булмаганны гел уйлап, булганны ник күрмибез. Ихтибар кастинг. Татар радиосына яшь, талантлы, оригинал диджей егетләр кирәк. Әгәр син зирәк, тапкыр егет кеше икәнсең, җитмәсә күптәннән татар радиосы диджей булырга хыялланасың икән, хыялыңны тормышка ашырырга вакыт. 527-90-32 номеры буенча Татар радиосының автожавап кайтаргычына шалтырат һәм оригинал формада үзең белән таныштыр. Татар радиосында эшләүчеләрне шаккатырсаң, таң калдырсаң, талантлы булсаң, синең белән тиз арада элемтәгә керерләр. Һәм бик тиздән нәкъ менә син Татар радиосы диджее исемен йөртерсең. Йоклама. Безнең балачактан мега популяр шоумен Нуралиев шушы көннәрдә үзенең чия төсле машинасын озатырга булган. Бу хакта ул үзенең социаль челтәрдәге битендә хәбәр итә. Алиевтан яхшы алып сатар да чыгар иде. Чөнки ул тимер атының бер генә уңай сыйфатын да төшереп калдырмаган. Тик булай барса, эшләр теге мультфильмдагы кебек килеп чыгарга да мөмкин. Ничек әле? Такая корова нужна самому? Әгәр сезнең таныш белешләр арасында Kia Ceed машинасын алырга теләүчеләр булса, хәбәр итегез. Нуралиевтан сатып алыгыз. Кояш сары түбәтәй, күз кысар шаярыпмы, ә мин ялгыз йөргәндә сагынам күзләреңне. Бәлки синең дә бер килер күрәсең мине. Сине генә сөям бит матурым. Сине генә көтәм бит күз нурым. Синең хакта уйларым. ВКонтакте сайтында без бүген ике үзенчәлекле җырчыга тукталырбыз. Берсе Салават Миниханов, икенчесе Эльвина. Салават бик сөенеп үзенең җылы якларга юл тотуын хәбәр итә. Миңа шалтыратмагыз, мин пляжда булачакмын дип безне дә кызыктырып куйган. Эльвинаның да хәлләре начардан түгел. Менә аның татлы җимеше чәч тараш профессиясын үзләштерә. Модель урынына әнисе. Бу атада сезгә кунак клип рубрикасында күрсәтергә берничә вариант бар иде. Ләкин менә монысы миңа күбрәк ошады. Менә шул ошаганын хәзер бергәләп карыйбыз.
taqdirdan unutib iymonni. Nega endi menda emas deb hasaddan ayrimlar gunohga botib sanar birovni yutug'ini. Balki bu oxirgi kundir umridagi oxirgi bir imkon bo'lishi mumkin har on. Oxirgi nafas kimdir ulgurmas, oxirgi bugun bo'lishi mumkin savob qilish uchun. Hasadgo'y inson balki har kimda bor armon. Sen hasad qilganni ham dardlari ichida, lekin u sendan farqli. Iymoni bor, ishonchli, bor yutug'i shundaki u qo'rqadi Allohdan. Keyingi bahor balki qaytmasdir, balki bu yoz ham oxirgidir, balki kelar kuz ham. Balki bu oxirgi bu qish g'animat ekan savob qilish. Oxirgi kundir umridagi oxirgi bir imkon bo'lishi mumkin har on. Oxirgi nafas kimdir ulgurmas, oxirgi bugun bo'lishi mumkin savob qilish uchun. Hozir bizda kichkinagina mana buning qadar reklama bo'lishyapti. Endi reklama borganda yiroqqa ketmagiz, chunki qo'noqda Landish Nig'matjonova. Xudoy bira uchrashuvlar, kutilmagan tovushuvlar, shodliklar, baxtli qovushuvlar. Sog'inishib uchrashuvda, hatto ozroq qo'shilishuvda totlik bor. Sebep yo'q yolg'iz shugar. Uchrashuvga boram, seni men topam, nurlar bo'lib tusham yo'lingga. Men toparman seni, sen toparsang meni, olarsan qo'limni qo'lingga. Uchrashuvga boram, seni men topam, nurlar bo'lib tusham yo'lingga. Men toparman seni, sen toparsang meni, olarsan qo'limni qo'lingga. Landish, bilasizmi, bizning tuman programmasi boshlangandan beri menga ulisi da, kishisi da, ertaga da, kechda Landish Nig'matjonova qachon qo'noqda bo'lasing deb so'rab beradi. Mana nihoyat bugun 32-chiqarilish, yarti yilda o'tmadi, sen qo'noqda. Birinchidan kelganing uchun rahmat, ikkinchidan zo'r salom. Salam Ayvaz, chaqirgan uchun rahmat. Bilasizmi, Landish, ko'pdan burishgan so'rovni berasi kelasizga, ko'rgan sayin beram deb aytam, lekin mana bugun shunday joy chiqdi. Mana shu go'zal bo'ysunni nechik saqlaysan ekansan, nechik etib mana formada tutasan o'zingni. Menga g'ana tugul bu, men ko'pgina televizor qarovchi qizlarimizga da bir qiziq bo'lar edi. Ehliga javob. Narsa deb aytayman Ayvaz, umuman diyetlarda o'tirgan yo'q. Xitoy diyetasi, Moskva diyetasi yo'q. Yo'q. Bari tik o'rindiqda o'tiraman. Yo'q, bari tik o'rindiqda o'tirmayman.
Шуңа күрәдер. Хәрәкәттә бәрәкәт дигәннәр. Менә шушы хәрәкәт нәрсәдә чагыласың Ландыш. Син спортка бик уңай карыйсың бугаймы? Шабасың, йөгерәсең, шаңгы, коньки. Кыш көне бу ел өлгердеңме әле? Юк, кыш көне быел өлгермәдем, Айваз. Вакытым булмады. Шаңгыларда, конькиларда йөрергә өлгермәдең. Ә менә нәрсә өлгердең соң алайса шушы кышта? Концертларыбыз бик күп булды. Һәр көн. Һәм хәзердә концертларыбыз күп, шуңа күрә спорт белән шөгыльләнергә әле вакыт калмый. Димәк, безнең матур фигура тотырга теләүче кызларга синең киңәшең концертларга йөрегез, диме? Җырчы булып түгел, әгәр җырчы булмасалар, просто йөрегез, карарга йөрегез. Ландыш Нимаҗанов килгән һәрбер концертка йөрегез. Ландыш, әле бит безнең тиздән концерт дигәннән Мөнир Рахмаев белән берлектә сезнең уртак концертларда башланып китәчәк, диме? Алла бирсә. Менә бу концертларны шулай мин күптән көткән идем. Бу кайчанракка безнең планлаштырылган? Алла бирсә 30 март Уникста. Уникста бу Казанда. Уникс мин Казанда икән әле генә белдем. Зур рәхмәт сиңа мәгълүматың өчен. Мөнир белән сез ничек менә сәхнәдән тыш аралашасызмы? Мөнир нәгадәттә аны теге тотып булмый диләр. Син аны ничек тотып алдың? Һәм ничек итеп бергә, нәкъ менә Мөнир белән эшләргә булдыгыз сез? Концертлар бергә туры килә инде, әлбәттә. Хәзер яшьрәк күрешергә туры килер, чөнки репетициялар башланып китер. Биюгә җырбыз, җырларга җырбыз шуңа күрә. Мөнир үзенең берничә теге фирменный хәрәкәтен сиңа өйрәтергә өлгермәдеме әле? Өйрәтергә тиеш. Өйрәтергә тиеш. Өйрәтәм дип әйтте. Юк, менә шуны сорый идем. Нәрсәгә менә нәкъ Мөнир белән үзеңне күрдең, яки инде сезне күрделәр, Мөнир күрдеме, сезнең икегезне бергә. Нигә әйтик Раяз түгел, нигә әйтик түгел Айваз, җырчы булмаса да. Нигә Мөнир? Айваз, син килә аласың. Мин килә алам, мин килә алам түгел, мин киләчәк монда анда. Алай бирсә. Чакырмасагыз да. Билетлар алырмын да килермен. Ни өчен дигәндә, чөнки без икебез дә танцеваль проект дип аталабыз. Мин хатын-кыз танцеваль проекты, Мөнир инде Мөнир дә хатын-кыз танцеваль проекты. Ир-егет танцеваль проекты. Шуңа күрә без бергә ничектер туры киләсез. Дип уйлыйсың. Дип дәвам итәсе килде синең теләк, әйтәсе сүзеңне. Менә шул. Һәм бу бик яхшы. Бик яхшы, Мөнирне оныттык, Мөниргә бәхетләр телик, без әйләнеп кайтыйк Ландыш Нимаҗановга. Ландыш, бик күп әйберләр сорыйсы килгән иде. Синең матур итеп елмаягыңны күрдем дә оныттым хәтта. Шуңа күрә без хәзер безнең телевизор караучылардан килгән сорауларны укыйк әле, син каршы килмәсәң. Безнең интерактив программа булганлыктан бик еш кына сораулар бирәләр. Һәм әлеге сорауларга бик еш кына без җавапларны алырга тырышабыз. Беренче сорау безнең Шакиров И дигән телевизор караучыбыздан килгән. Шакиров Илһам түгел микән? Белмим, бәлки. Шакиров бәлки Илһамдыр, чөнки сорау да нәкъ шундый. Татар халык җырларына Ландышның карашы ничек икән? Аның репертуарында татар халык җырын ишеткән юк миңа. Минем дигән. Әлеге Шакиров И биктә дулкынлан. Бәлки Илһамдыр инде күрәсең. Мин бу тәкъдимгә бик уңай карыйм һәм әлбәттә инде татар халык җырларбыз дип әйтәсем килә. Һәм үзем генә түгел, Мөнирне дә җырлатабыз. Мөнирне татар халык җыры. Шуңа күрә киләчәктә ишетерсез дип ышанып калабыз. Ландыш Нимаҗанов һәм Мөнир Рахмаев Ойли Гөлкәем түгелме? Юк. Ләкин ишетербез Алла бирсә. Ремикста булса да. Ремикста булса да. Димәк, Ландыш, Илһам Шакиров үзенең соравына җавап алгандыр. Илһам дип булаган әйтәбез. Шакиров инде. Илһам дип безнең теге уйларыбыз гына иде ул. Дәвам итәбез һәм әлегә сорауларны соңрак бирермен. Минем менә шундый кызыксынуым бар сиңа карата. Син бит әле сәяхәт итәргә дә бик тә яратасың. Син бит әле менә һәрбер икенче клибың синең төшерелә теге яки бу илдә. Демәк, синең загран паспортың бар. Бу беренчедән, икенчедән синең зур теләгең бар чит илләргә чыгарга. Бүгенге көндә шушы чит илләр арсеналында нинди илләр тора син? Киләчәктә Алла бирсә тагын Европа илләренә барырга исәп. Киләчәктән башларбыз, әйме? Тегеләрне беләбез бит инде, кая барып кайтканны. Менә шуңа күрә минем тагын бер кат искә төшерәсе килә. Кайларга барып кайттың син? Франция, Германия, Germany, Амстердам, Брюссель. Шулай ук Америка якларына барып кайттым. Һәм барыбер инде туган якка
тарта. Туган якка тарта күңел. Туган якка күңел генә түгел әле, алып куелган билетлар да тарта, име. Шулайдыр. Европа илләре. Димәк, син Европа буенча да сәяхәткә җыенасың. Алла берсен, җинам. Синең бит бу сәяхәтең бик тиздән, әгәр дә мин ялгышмасам. Миңа ФСБ бик оператив рәвештә бирә сигналларны. Һәм инде март айларында Ландыш Нигъмәтҗанова тагын каядыр китергә җыена дигән сигнал килеп җитте миңа. Бу кайсы илләр Европада буенча? Әле уйлап торабыз, Айваз. Әле дөресен генә әйтә алмыйм. Бу сәяхәт буенчамы, әллә син сәяхәт белән бергә иҗатка да бәйле клиплар төшерүне дә күз алдында тотасыңмы? Бәлки клипларда төшербез. Алла берсе, әле исәп бар. iPhone'да память калган булса, бер 15 мегабайт клиптә төшеребез дип әйткән ди Мөнир Рахмаев, ләкин синең очракта алай дип әйтмибез. Ландыш, без бит әле сине яхшы хуҗабикә итеп тә беләсез. Бер көнне генә Гөлназның шоу-биз программасына син тәмле итеп пәрәмәчләр пешердең. Һәм ул вакытта минем хайран авызга сулар килеп торды. Пәрәмәчтән тыш, син гомумән ашырга пешерергә яратасыңмы? Һәм ниндирәк тәмле ризыклар белән якыннарыңны үз итәсең? Пешерергә яратам һәм пешерә беләм. Бүтән төрле ризыкларны да пешерәм. Син ашыйсы килә. Минем ашыйсы килә. Манты. Манты, әлбәттә инде мантыны бик яратып пешерәм. Синең өчен кайбер хатын-кызлардан сорыйсың, син ашарга пешерергә яратасыңмы дигәч, әлбәттә яратам, ләкин вакыт күп китә бит аңа дип. Менә син ничек эшлисең? Көн саен бер ризык пешерергә тырышасыңмы, әллә исә көн саен яңартып торасыңмы үзегезнең? Яңартып торам инде, әлбәттә, көн саен бер ризыкны пешереп булмый инде. Әнигә дә әйтергә кирәк булыр алса. 3 көн элек пешерелгән борщны җылыта да бирә. Борщ дөрес эшлидер дип уйлыйм, чөнки борщны холодильникта күпме тотасың, шул хәтле тәмлерәк була. Бу теге шәраб кебек. Ярты ел выдержкалы борщ. 5 йылдызлы. Ярты ел ук түгел инде, әлбәттә, бер атна. Бер атна. Ул урыслар шулай итеп пешереп куя. 14 февраль безнең гашыйклар көне. Ләкин татарлар аны белүеңчә бер көн алдан каршылый. 13 февраль көнне Арена диско клубында узачак безнең Изге Вәли дип аталучы дискотека. Әлбәттә инде танцеваль проектның патша бикәсе, принцессасы буларак син бу дискотекада катнашачаксың, шулай бит? Һәм әзерләячәксең. Беләсеңме, беренчедән әзерләячәксең син җыр, монысында безнең шикләр юк. Һәм икенчедән әзерләячәксең син миңа калса әле эксклюзив кием дә, чөнки һәрбер дискотекада, һәрбер чыгышта син үзеңнең экстравагант киемнәрең белән дә шаккат торасың. Бу елы да безнең көтелә микән шундый матур? Сайларга кирәк әле, Айваз, мин әле сайлауда, шуңа күрә көтеләдер дип уйлыйм. Җырга килгәндә җыр, яңа җыр көтергән микән? Җырларны да әле сайлыйм гына. Көтергә, әлбәттә, инде яңа җыр. Үзең генәме, әллә исә Мөнир Рахмаев белән дә берәр җырларга исәң бармы? Мөнир Рахмаев белән бу юлы җырламыйм. Ландыш Нигъмәтҗанова, татар эстрадасының иң популяр блондинкасы. Менә шушы образдан китергә Ландыш бер теге уйлар килгәне булмадымы сиңа? Менә кызык өчен генә буяп карыйм әле чәчне. Карага, бәлки итек кызылга булмадымы андай бер? Кызык өчен дип әйткәндә инде. Кызык өченме, бәлки итеге тикшереп карар өчен? Мин булай да брюнетка. Шуңа күрә нәрсәсен тикшереп карыйсың инде. Юк, син менә гел менә сахнәгә чыкканнан, беренче адымыңнан бирле, беренче тапкыр сахнәгә күргәннән бирле мин сине блондинка итеп беләм. Юк, әлегә андый уйларым юк. Ләкин экспериментларга барырга яратучы кызмы? Яратучы кыз. Димәк, көннәрдән бер көнне Ландышның бәлки теге кыска кара итеп кистерелгән кара чәчләр белән күрүдә мөмкин булыр, бәлки. Менә блондинка булу теләге, беренче тапкыр блондинка булып каян килеп чыкты ул синдә? Син беренче тапкыр сиңа теге буядың да ошап киттеме, әллә исә кемдер менә Ландышның блондинка җырчы булырга тиеш дип әйттеләрме? Юк, бер кеше дә әйтмәде, мин инде блондинка булып сахнәгә аяк бастым. Һәм шуннан китте инде. Шуннан китте. Ничек уйга кергәндер, мин инде хәтерләмим аны. Күптәннән. Безнең эрага кадәр 91 елда дип хәтерләйбез безне. Ландыш, синең буш вакытың бармы, әз генә булса да? Менә син әйттең бит, мин гел хәрәкәттә, ләкин шушы хәрәкәттән тыш синең беразына буш вакытың калырга тиеш минемчә. Минем подсчетларым буенча. Буш вакытларым бар, әлбәттә. Һәм әлеге буш вакытны син ничегрәк уздырасың? Төрле җырчылар җавап бирә, кемдер йокларга яратам ди, кемдер китаплар укыйм ди. Ландыш Нигъмәтҗанова эшли икән.
Йокларга яратам да инде, ләкин минем өчен ул проблема түгел. Мин сәгать 4-тә дә тора алам, сәгать 3-тә дә тора алам, сәгать 6-да да тора алам. Шуңа күрә Теге җәй көне бит намаз вакыты 3-тә, 4-тә, 6-да, шуңа күрә минем инде. өчен иртә туру авыр түгел. Аблай ял итәргә төрлечә ял итәм инде. Кайбер вакытны кинога барасы килә, мәсәлән, кайбер вакытны авылга кайтасы килә. Бәлки фитнеска барасы килә, менә шулай, кайфка карап. Кайфка карап. Авылга да син кайфка карап айтасыңмы? Әлләйсә, менә авыл дигән шундый бар бит инде һәрбер кешенең күңелендә яшәүче, шундый бик тә мөгъҗизалы, якын төшенчә. Авылга еш кайтасыңмы? Авылга еш кайтырга тырышабыз. Әле син җәй көннәрдә мин сиңа бер хәбәргә чыккан идем, авылда ял итәм дидеңме? Синең шундый гадәтең бар ахырсы. Ял көне җәй җитсә, бер авылга кайтып ял итеп килергә, әйме? Менә авылда син гадәттән эшлисең. Менә мин авылга гадәттә кайтсам, су кыйнам, җиләк ашыйм. Ландышма җанова эшләгән икән бу авылда. Мин дә су кыйнам, җиләк ашыйм, ләкин эшлим дә әле. Авылда. Авылда. Мин сине күз алдына китермим, Ландыш. Нишләп? Түге алъяпкыч бәйләп, Нишләп аякка галуш киеп. Галуш белән шундый рәхәт киеп карадыңмы син галуш? Мин галуш киеп караган бар, ләкин ул миндә теге артык матур түгел. Шундый, менә мондай образда сине күз алдына матурлык нәрсәгә үзеңә рәхәт. Менә мин әле үскәндә дә менә мәктәп елларын хәтерлим, авылга кайтадырым. Галуш киеп безнең полоса бар я артта, абзар артында. Посадка. Посадкага чыгып китәдерим, шундый рәхәт. Йөридерим. Галуш белән. Галуш Лыштыр. Хәтта хәтерлим әле ничектер шәһәргә кайтырга туры шәһәргә кайтыр вакыт җиткәч, галуш киеп кайтып киткәнмен, машинага утырганмын. Менә шундый рәхәт. Шуңа күрә шәһәрдә дә бер дә оят түгел галуш киеп йөрергә, әйме? Минем өчен юк. Әлбәттә син посадкада лаштыр галуш белән йөрүдән тыш, мунчада кирергә яратасың авылда. Кем генә яратмый инде мунча кирергә бас? Ну, син? Андый кеше бар, мин түгел ул. Сине бик яхшы танышым Мөнир Рахмаев. Ул авылда мунча кирергә ояла икән, эшләпәсез. Эшләпә белән кертмиләр дә авылда мунчага. Мунча керәсең, чабынасыңмы син анда? Әлбәттә инде чабынам. Эшләпә дигәннән әйтәсе килә, мунча өчен дә эшләпәләр бар бит, юкмы? Махсус. Мөнир Рахмаев өчен эшләпәләр бар. Әйтергә кирәк. Әйтергә кирәк аны үзенә. Чабынның берәр серен ачаласыңмы миңа? Ниндирәк теге миллек, ниндирәк себерке яхшы? Чабыныр өчен ниндирәк, нинди градусларда чабынырга кирәк? Мин үзем чабынырга ничектер яратмыйсың. Ияләнмәгән. Мине ияләндермәделәр, шуңа күрә менә бәлки син миңа киңәш итеп әйтерсең, ничегрәк итеп чабынырга кирәк? Дөрес итеп. Мин аның дөрестлеген белмим инде, айвас. Менә ничек мине ничек өйрәттеләр, мин шулай. Ничек чабырга өйрәттеләр сине? Кайын себеркесе белән. Кышыткан белән. Кышыткан белән дә була. Кышыткан белән дә була. Кышытканны кыстырасың да кайын себеркесенә. Себеркегә. Һәм рәхәтләнеп чабынасың. Һәм рәхәтләнеп чабынасың. Бу минемчә Мөниргә ашырга тиеш. Мөниргә әйтергә кирәк әле моның турында. Ләкин ул бит инде кайнар су белән пешекләгәч ул бит инде әтәләми. Нәрсәсеннән куркасың? Киресенчә барлык теге файдалы элементлары дөрес итеп тәнгә генә сеңеп бар. Шулайдыр. Дөрес. Мунчага йөрегез һәм сәламәт булыгыз. Сәламәтлек дигәннән кыш көне хәзер безнең үзең беләсең грипп эпидемиялары, ОРВИ эпидемиялары китте. Һәрберебез сакланабыз. Син дә ничек быел авыртырга өлгермәдеңме әле? Менә мин беразна сизәсеңдер тамакта салкын тидергә өлгердем. Ләкин әлегә дәваланам бик көчле итеп. Син дә ничек хәлләр? Мин дә Аллага шөкер, әле тидермәдем. Тидермәм дип өметләнәм. Син маска киеп йөрисеңме әле? Юк, мин маска киеп йөрмим. Син ниндирәк сулар кулланасың тидермәс өчен? Суган, сарымсак. Бер нәрсә дә эшләмим, бас. Бер нәрсә дә эшләмим. Ләкин салкын тисә, мин дарулар барыбер эшәргә тырышмыйм. Дарулар эчмисең? Эшәргә тырышмыйм. Эшәргә тырышмыйм, кайры вакытта гына, сирәк эшрәктә гына эчәсең. Нәрсә өчен дарулар эчмисең? Хәлләрем бик авыр булса. Чөнки мин уйлыйм, дарулар организмга начар тәэсир итә дип. Мин бит һаман иртәк өчен дару эчәм. Миңа нишләргә аласың менә? Дару эчәргә әйләнгән кеше. Бәлки шуңа күрәдер син ешрак чирлисеңдер. Иммунитет. Демәк, дару эчкән сайын иммунитет бу мин шулай дип уйлыйм. Атаклы Нигъмәтҗанова врач. Мин врач булырга хыялландым. Менә хыялландым дигән, кичкә вакытта син нинди хыяллар белән йөрдең?
хирург булырга. Хирург? Ни өчен алайса Ландыш Ниманҗанова әлеге балачак хыялыннан баш тарткан? Бүгенге көндә нигә матур ак халатлар һәм матур ак шапкалар киеп йөрми безнең Ландыш Ниманҗанова? ООО Ландыш клиникада. Белмим инде Айваз, чөнки фикрим үзгәрде. Фикер үзгәрде. Фикер үзгәрде һәм җырчы булдым менә. Үзең бәлки каннан курыкмасыңдыр син. Юк, мин каннан курыксам бит инде хирург булырга теләмәс идем. Менә бар шундыйлар. Хирурглар триллер. Хирурглар да бар анда. Рәсәйдә анда хирурглар күп. Каннан куркучы. Каннан куркучы. Беренче тапкыр ишетәм. Шуңа күрә алар операция ясамыйлар. Шулай ничеләр хирурглар? Алар диссертация яклап тик утыралар. Хирург, бәлки тагын берәр хыялың булгандыр синең. Хирург булу ярый. Ул бит бер генә хыял булмый кичкенәдән. Мен ничектер шул истә калган хирург булу, чөнки бик көчле иде минем шундый хыялым, хирург булырга, врач булырга. Безнең программа интерактив икәнен беләсең, шуңа күрә тагын бер тапкыр безгә элемтәгә чыгалар, безнең махсус элемтә чараларыннан. Ул да булса, безгә язган Эльвира исемле кызыбыз Ландыш Ниманҗанова контактта 48 аккаунты бар дигән. Кайсысы Ландыш синеке бергә аралашыр идек дигән. Эльвирага җавап бирсәң иде Ландыш. Күп кеше сорый инде, күп кешегә хәзер тагын бер кат әйтеп китәм. Мин контактта утырмыйм. Димәк, 48 кеше Ландыш исеменнән утыралар һәм әле кайбер белән аралашалар диде, әйме? Ни өчен Ландыш син менә бүгенге көндә бик популяр булган социаль челтәрләрдә утырмыйсың? Вакыт юк дип алдалама, вакыт бар аңа. Ничектер аңа вакыт таба алмыйм. Ләкин утырырга теләгем бар. Бәлки сайт ясарга теләгем бар. Әлегә юк. Әлегә мин ул сайтта юк. Киргәнемдә юк. Димәк, синең белән менә әйтик виртуаль рәвештә аралашырга теләүчеләр булса, ничектер менә син бит көн сайын каядыр урамда очратып булмый. Башка җырчылар белән ничектер аралашу була сайтта. Синең белән андай аралашу, теге онлайн аралашу чарасы юк. Шуңа күрә хөрмәтле программистлар, хөрмәтле сайт ясаучылар. Ландыш белән аралашыр өчен сайт ясыйк тизрәк. Шулаймы? Ясарга кирәк. Ниманҗанова.ру Landush.ru Ландыш, син Авропа буенча сәяхәткә җыенам дидең. Мөнир Ахмаев белән синең бик тиздән уртак проектың сольный концертларыгыз башлана дидек. Программа ахырына якынлашып килгәнлектән, мин синең киләчәккә планнарың белән кызыксынасым килә. Ниндирәк менә зур глобаль планнарың бар икән синең алга таба. Теге без шәч бәя турында әйтмибез, ансысы бәлки дидек без. Бәлки нидер глобаль уйлар, фикерләрең бардыр. Бәлки нәфис фильм төшерәсең киләдер үзең турында, бәлки китап язып чыгасың киләдер. Глобаль. Шундый бик глобаль. Андый еракка китмәдем әле. Шул хәтле андый мин шундый кеше зур планнар ничектер төзергә яратмыйм, чөнки ул планның ашмауы да мөмкин. Бик мөмкин. Шуңа күрә әлегә минем планда ул Европаны әйләнеп кайту, ала бирсәм. Һәм сольный концертка әзерләнү, сольный концерт кую, аннары күз күрер, әлегә менә шулар. Бик еракка китәсем килми. Һәм әлеге хыялларында бездә сиңа зур уңышлар теләп калабыз. Шул исәптән син дә безгә уңышлар теләп аласың, Ландыш. Бик зур рәхмәт чакырган өчен, Айваз, һәм TMTV каналын карагыз. Саулашабыз шулай. Пока-пока. Пока-пока. Үземне алдап яшәгәнче йөрәк яндырып, чынга ашмас юләр хыялларны мин бүгеннән китәм калдырып. Ник соң әле дөнья төссезләнде, җуйды күңел җете буявын, моңа кадәр мине яктырткан, әйдәп барган икән хыялым. Ник соң әле дөнья төссезләнде,
башланыр, тау төшкәндәй булыр иңемнән, сөю газабыннан арынырмын, бу уемнан кире чигенмән, ник сөңәле дөньям төссезләнде, җуйды күңел җете бу явын, моңа кадәр мине матурлыкка әйдәп барган икән хыялым, ник сөңәле дөньям төссезләнде, җуйды күңел җете бу явын, моңа кадәр мине матурлыкка әйдәп барган икән хыялым. Яңа көнгә керек барам менә, тайпылу юк әйткән сүземнән, хыялларым белән сау булашмыйм, ерагаям гүя үземнән, ник сөңәле дөньям төссезләнде, җуйды күңел җете бу явын, моңа кадәр мине сөюемә әйдәп барган икән хыялым, ник сөңәле дөньям төссезләнде, җуйды күңел җете бу явын, моңа кадәр мине сөюемә әйдәп барган икән хыялым, моңа кадәр мине сөюемә әйдәп барган икән хыялым. Гадәттәгечә, мин тапшыруның беткәнен сизми дә калдым. Ярый әле киләсе атнада күрешәсе бар дигән җылы хис һәм өмет җылыта мине. Сезнең белән булдым мин, диджей Вас. Пока. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.